Менә бүген студияга кайтып, эш сәгатемне башлап җибәрдем дә, уйланып утырам, дуслар. Тәрәзәгә карыйм да уйлыйм. Күз алдымнан менә бүген булган вакыйгалар күз алдымнан үтеп китә. Без инде һәрбер кеше үзенчәлекле, төрле язмышлы. Менә бүген инде безгә кеше приютына баргач, төрле язмышлы кешеләр белән очрашырга туры килде. Ләкин алар үзләре әйткәнчә кызганып кайтмадым. Мин сокланып та кайттым. Анда эшләүчеләргә һәм менә шушында килгән абыйларга, апаларга да сокланып кайттым. Беләсезме ни өчен? Беренчедән, алар хәрәкәттә, йөриләр, изләнәләр, тапканнар бит. Менә кешене тамак йөртә дип әйтәләр бит әле. Беркемнең дә ач каласы килми. Көн дәвамында бит инде без 3 тапкыр ашыйбыз. Аларның да ашыйсылары килә. Менә үзләре генә торабыз дип әйттеләр инде күбесе. Кайнар ризык пешерәсе дә килмидер инде өлкән яшьтә булгач. Бәлки җитешеп тә бетмидер инде. Бәлки пенсиялары да аздыр инде бит. Ләкин килгәннәр менә ашадылар, иштеләр, бик зур рәхмәтләр әйтеп кайтып киттеләр. Рәхәт булды, оралашу дип әйтер идем. Хәтта беләсезме, менә бер Марий бабай килгән, Марийча сөйли. Без инде татарча сөйлибез. Бер-беребезне аңладык. Күзе күрми, ләкин килгән кешене тамак йөртә. Менә ашау ризык йөртә дип юкка гына әйтмибез. Менә шундый нәтиҗәгә килдек. Без инде анда эшләүчеләр белән дә сөйләштек. Менә өйдә шкафта киемнәр тулып ята бит инде. Без аларны кая куярга белмибез. Миңа үземә дә мөрәҗәгать итә, таныш белешләр, кая куйык икән, ташласаң исраф була, кемгә бирик икән, туганнарга бирсәң, хәзер инде теге мохтаҗ кешеләр юк дип әйтәләр инде туганнары арасында. Менә монда сез инде Борһан Шаһиди урамы 26-нчы йортка барып, үзегезгә кирәк булмаган киемнәрне илтеп тапшыра аласыз. Куяк киемеме ул, кышкы киемнәрме? Менә хәзер салкыннар башлана, мохтаҗ кешеләргә күп балалы гаиләләр килеп алып китәләр дип тә сөйләделәр. Аларга да кирәк бит инде җәмәгать. Әйдә, ярдәм итик бер-беребезгә.